Беренче мәктәп телевидениесе коллективы киләсе атнада эфирга чыгачак программа буенча фикер алыша. Берәүләр анда дәрес вакытында йоклап утыручыларны төшереп күрсәтергә тәкъдим итсә, икенчеләр дәрес калдыручыларны фаш итәргә тели. Дөрес беренче юлга фамилияләрен әйтмичә генә һәм юморга төреп, чөнки коллектив позитив хәбәрләр генә җиткерү максатын күздә тота. Харизма, позитив, креатив. Но мы, скорее всего, пытаемся не подражать кому-то, а сделать что-то свое, стремиться что-то свое сделать. Телевидениенең инде директоры, операторы, хәбәрчеләре алып баручысы бар. Бу проектны мәктәптә узган ел ук башлап җибәргән булганнар. Камера ролен, телефон үтәй, штативны, торба кисәкләрен берләштереп ясаганнар. Для начала нам нужна хорошая камера, потому что снимать на обычный телефон и трясущиеся руки – это не очень, конечно. Мы, конечно, сделали самодельный штатив из труб, создали и пытаемся снимать на него. Я хочу, чтобы качество наших видео стало лучше. Узган оқу елы башында бірінші мектепнің 20 оқушысы тантаналы шартларда Россия мектеп оқушылары харекетіне қабыл етілген еді. Яш буынны жәлі бетерге есепленген харекетінің ішшенлігі 4 юнелішіні күзде тұта. Бұ ижады үсіш, яғни мектеп оқушылары орасында түрлі профессияларыны селемет ешеуре үшін таныта тұрған шәхісіні үстіру. Мұнан тыш гражданлық активлығы, мәғлюмати медиа һәм хәрби патриотик юнелішлер. Мектеп телевидениесі шушы харекет қысаларында мәғлюмати медиа нәрсәсендә туган проект. Балалар бик актив катнаштылар бу төзелештә. И шушы проектыбызны без грант глава грантына бирдек. И безне шушы проект белән глава бик яхшы поддержать итте. Мәктәп телевидениесе район башлыгы грантына лаек булып 60 мең сум откан. Аңа кирәкле җиһазлар аларга җыйналар. Киләчәктә атна саен яңалыклар чыгарылышы әзерләп, аны линейка вакытында коллективка тәкъдим итәчәкләр.